сөйкемле, тырыш, оңган, булган Хамидуллина Аделинага бүген 11 яшь. Аның чыннан да шушы матур туган көне белән чын күңелдән котлап, үзенең матур шушы бәйрәмен бизәп, котлау хатын язып җибәргәннәр миңа. Һәм инде минем Аделинага җиткезәсем килә шушы матур котлауны. Аның барча туганнары, әби-бабалары, әти-әниләре шушы матур сүзләрне язып җибәргәннәр. Аделиночка, синең өчен укып китәм. Кояш көлеп җиргә нурын сибә. Бүген кызым туган көн. Күзләр бары тик шатлыктан, яшьләр белән тулган көн. Йөрәк түрләреннән чыккан хисләрен ташый бүген. Юлларыңа җәяр идем җиһанның зәңгәр күген. Гүзәллеге бар дөньяның шагыла синең йөзеңдә. Йөрәгеңдә тик изгелек, нурлар балкый күзеңдә. Сине сөйгән туганнарың елда котлап килерләр. Ходай сиңа саулык бирсен, теләп узын гомерләр. Дөньялыкның бар шатлыгы кызым сиңа бүләк итәм. Кайгы һәр чак урап узсын, бәхет чишмәң тулып торсын. Диеп котлыйлар, әтиең Азат, әниең Гөлнара, Гөлсин әбисе, Шахабый бабаң, Энҗе әбисе, Рәшид бабаең, Рөстәм абыең, Гөлназ апаң, Марат җизнең, Шамил абыең, Альбин апаң, Гөлнур апаң, Азат абыең, Динара, Илнара, Илфат, Зөлфәт, Әмир, Сәйид һәм Лилия. Һәм әлбәттә мин Гүзәл Уразова кушылам шушы матур котлауга. Аделиночка, балакаем, туган көнең котлы булсын. Бәхеттә, шатлыкта, куанышта яшә. Уңышлы бул, сөйкемле бул. Һәм инде әлбәттә киләчәктә киләчәгең матур булсын. Туган көнең котлы булсын.